Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең ат казанган артисты, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театрының баш режиссеры Ринат Әюпов. Ринат әфәнде, исәнмесез. Исәнмез. Ринат әфәнде, сезнең менә бу яшьләр театрында эшли башлавыгызга ялгышмасам инде 15 елдан артык вакыт узып киткәндер. 15 ел инде ул тарих өчен әллә ни зур вакыт түгел, шулай бит. Кеше гомере өчен инде ул сизелерлек чор, иҗатта да бигрәк тә. Һәм менә шушы 15 елдан артык вакытның күпчелеге дип әйтик, театрның әле ул чорда үз бинасы булмау сәбәпле көпчәк өстендә гастрольләрдә узды. Бүген инде сез җылыда, үз бинагызда, яктыда. Сез инде барыннан да канагат дип әйтә аласызмы? Кеше бер кайчан да канагат була алмый инде ул. Кеше һәр вакытта нәрсәгә омтылырга тиеш, нәрсәдер аңа җитмәскә тиеш. Бу чиракта мен үзем өчен дә һәм коллектив өчен дә зур канагатлык хиссе тоям. Чөнки без чыннан да чигән тормышы белән яшәдек. Чигән тормышы ул нәрсә ул? Бинасы юк. Труппа бар, драматургия бар. Яшәү, иҗат итү теләге бар, ләкин менә шул теге йорт булмау сәбәпле безне инде ул коллективны, труппаны чыныктырды дип саныйм мин. Нинди этик факторлардан. Ул да булса, без шундый театрга үрелдек. Безгә хәзерге вакытта менә буш пространствода келәм җәергә дә, шул келәмдә Туфан Миннуллинда, Шекспирны башка авторларында уйнала торган, уйный торган универсал театрга әверелдек. Мин моны чынлап әйтә алам, чөнки безне тормыш шулай өйрәтте. Сез тамашачылар артыннан үзегез йөрсәгез, авылларга, районнарга, чит төбәкләргә, хәзер инде үз бинагызда күбрәк сез тамашачының килгәнен көтәсез булып чыга. Аерма шунда гынамы? Шәһәрнең үзәгендә булсак та, тамашачы безгә хәзерге көнгә кадәр ияләшмәгән, сукмак әле бик нык салынмаган. Шуңа күрә беләләр безнең театрның репертуарын, беләләр яхшы артистлар эшләвен, ләкин аның кайда булуын һәм ничек барып ул төбәкне табу бик авыр. Шуңа күрә без төрле чаралар белән үзебезнең театрга тамашачыларны тартырга уйлыйбыз. Тырышабыз. Көтүп ятмыйбыз. Мәгълүм ки, сезнең бит инде төп тамашачыгыз ул балалар һәм яшүсмерләр. Яшьләр театры дигәннән һәр хәлдә шундый күзаллау килә. Бу контингент дип әйтик инде тамашачы, бигрәк тә әле яшүсмерләр түгел, мәктәп балалары, аларны җитәкләп йөртә торган тамашачылар. Әти-әниләре җитәкләп йөртә торган, укытучылары җитәкләп йөртә торган тамашачылар шулай бит. Яшүсмерләр арасында да әле үз аңы белән үзе теләп ничектер менә театрга килүче яшьләр алар бик күп түгел. Менә бу нисбәттән сезгә залга тамашачыны кем ничек җыя? Бу режиссерның гына баш авыртуымы, бу директорның гына баш авыртуымы, бу гомумән артистларның баш авыртуымы? Сез иң зур проблем сорау бирдегез. Бу безнең театрга гына түгел, бу бөтен башка театрларга хас. Һәм ул һәр театр тамашачыларны тартырга төрле суллар уйлап карарга тырыша. Әлбәттә, дөрес әйтәсез, без балалар өчен эшлибез, яшүсмерләр өчен күбрәк эшлибез. Менә совет чорыннан калган иде шундый бер момент, теге тюзга әйтик, яхшы мәгънәдә театр юного зрителя. Татар һәм рус тюзларына мәктәп укучыларын махсус мәктәп программасына кертеп, әйтик, атнага бер тапкыр кеше һәм югары класс укучылары театрга, спектакль карарга мәҗбүри алып баралар иде. Бер караганда мәҗбүри дип җитәкләп алып баралар иде. Һәм менә бу теге көтү белән барганда тамашачылар, балалар әлбәттә спектакльне карыйлар дәрес итеп. Дәреснең буш хисабына алар спектакль карыйлар, карадылар дип әйтәсем килә. Һәм бу чиракта ул чорда балаларны театрга тарту җиңел булды. Һәм ул системаны Мен менә хәзер
яңадан торгызыр идем. Ул бик кирәк әйбер. Менә бер чор булып алды, балаларны театрга якын җибәрмәделәр. Хәзер менә әйтик, үзгәреш, зур яңарыш бара. Яңадан шул ук укытучылар, шул ук балаларның әти-әниләре театрга килүне үтенеп сорый башладылар. Һәм яңадан балалар күмәкләшеп театрга килә башладылар. Яшүсмерләр нәрсә? Шуннан да яшүсмерләрне Монсыны аерым катлам. Алар инде үзләрен улы кешеләр дип саныйлар. Һәм бу чиракта аларның кулларыннан тотып бу спектакльне карыйсың, яисә бу артистка барасың дигән яртып йөреп булмый. Чөнки аларның күңелләре, аларның үзенчә формалашкан, аларның үз фикерләре бар. Һәм бу чиракта алар күбрәк театрга бер-берсеннән ишетеп кенә йөриләр. Тамашачы әти-әни дип әйтик. Иң беренче чиратта баласын әле театрга йөрткәндә аңа бит тәэсир итә торган факторлар бик күп. Шул ук илдәге иҗтимагый тормышта, сәяси вазгыятьтә, икътисади кризислар, финанс кризисларда әйтәләр бит менә икмәк булса җыр була диләр. Гаиләнең үзенең мөмкинлекләре шикләнгән икән, инде финанс кризислар аркасында җәмгыять кризис кичерә икән. Әлбәттә ул баласын иң беренче чиратта театрга алып килү кайгысы аның башында түгел, аның тамагын туйдыру, өстен башын бөтен итү турында уйлый башлый әти-әни. Менә ни өчен бездә менә шушындый кризислар килгәндә, Россиядә ул белгәнебезчә инде безнең финанс кризислары бик еш булгалап тора. Рухи кыйммәтләр безнең икенче планга күчә. Моңа бар тик тамак кайгысы гына сәбәпче микән? Сез ничек уйлыйсыз? Менә без дәүләт театры булгач, без барыбер үзебезнең әйтик спектакльләрнең билет бәяләрен иң түбән суммадан куябыз. Әйтик, аның иң түбәне 70-тән 300 сумга кадәр. Менә мондый сумманы миңа калса һәр гаилә үзенең бюджетыннан баласы өчен чыгарып салала һәм баласын яисә оныгын мондый суммага алып килә ала. То есть мондый кытлык юк. Ләкин нәрсәгә кытлык бар? Сез дөрес әйтәсез. Ул да булса, баласы күбрәк белсен өчен, туган телне яхшылап театр сәхнәсеннән ишетер өчен. Гомумән гореф-гадәтләрне театр сәхнәсендә күрер өчен. Анда татар моңын, әйтик, ниндидер үзгәрешләрне спектакль аркылы күрер өчен балаларына алар 150 сум түгел, күбрәк акчада кызганмый. Чөнки менә шундый вакыт килеп туды. Хәзер сәнгатьтә, театр сәнгате ул бит инде бөтен сәнгатьне дә берләштерә. Һәм шушы кичкенә генә спектакль модели аркылы яшь кеше, әйтик, шушы 100 сумга, 150 сумга үзенә бик зур рухи байлык алып китәчәк. Менә без берникадәр мәктәп укучыларының уку программасына җәлеп итеп театрларга йөртү темасын күтәреп алдык. Сез инде аның белән яхшы таныш, без чагыштырга яратабыз бит. Нидә булса вакыйгалар туры килгәндә, менә фәлән илдә булайрак дип инде. Шул ук мәсәлән Төркиядә сез аның тәҗрибәсе белән таныш, анда балаларны театрларга йөртү уку программасына кертелгән, ялгышмасам. Менә сез бу тәҗрибә белән берникадәр танышкан кеше буларак, ул система ни дәрәҗәдә аларда яхшы эшли һәм ул системаны ни өчен бездә менә җәелдереп җибәреп булмый әле, барыбер. Төркиягә мен ял итәргә генә түгел, гомумән без анда төрле фестивальләргә йөрергә туры килде. Һәм Төркиядә без үзебезнең печән базары Юсуф Вазилейха исемле спектакльләрне алып барып, без югары дәрәҗәле дипломлар алып кайттык, гран-при алып кайттык. Һәм анда катнашканда бик кызык булды ул менә безнең өчен Россиядә эшләүче яшь тамашачылар, театр артистлар, режиссерлар өчен бик кызыклы бер әйбер. Анда чынлап та дәүләт үзенең балалары өчен спектакльләрне карау бушлай статусына куйганнар. Бу бик кирәкле әйбер. Ягъни бушлай куелган. Ләкин ул спектакльгә һәр теләгән бала килә алмый.
нәрсәдән әйтик, менә успеваемость дигән әйбер бар бит. Өлгереш. Әгәр дә ул баланың шушы уку дәверендә икелесе, яисә өчлесе, урта хәлле укый икән, ул бала менә мондый походка, ягъни спектакль карарга рөхсәт ителми. Менә анда әйтик инде икелеләргә театрга юл ябык дигән системада. Бу үзенә күрә бер стимуллаштыра балага укырга. Дөрес. Шуннан соң бала шушы театрга барыр өчен, ниндидер драматургия белән танышыр өчен, ул үзенең белемен арттыра башлый мәктәптә үк. Ягъни бу дөрес әйбер. Ә безнең Россиядә мондый әйбер тормышка ашуына мин шикләнәм. Чөнки һәр әйтик мәдәният учагы ул дәүләткә акча китерергә тиеш, ниндидер табыш китерергә тиеш. Бу чиракта конкуренция булыр өчен дә инде без спектакльләрне түләүле иттереп балаларга, яшьләргә тәкъдим итәргә тиешбез. Бәлкем килер шундый вакыт, шундый коммунизм, әйтик анда балалар татарча спектакльләрне бушлай карар дигән минем андый хыялда яшисем килә. Ләкин ул бит инде тәрбия мәсьәләсе, ул бит идеология, ул бит безнең дәүләтнең нигезен тәшкил итә торган балалар бит инде алар. Дөрес. Дөрес. Кайда күрәсең ул менә чын яшәүи тәрбияне ул спектакль моделендә. Анда барысы да аңлашыла. Менә былай эшләмә. Менә тәртипле бул. Ягъни ата-анаңны ярат, илеңне ярат, туган телеңне ярат. Игътибарлы бул, моңлы бул. Булар барысы да әлбәттә спектакль аркылы шушы балаларга җиткерелә. Һәм мин саныйм, бу театр ул шундый тәрбия учагы, аны ул тәрбияне бүген яисә иртәгә генә күреп булмый. Ул ничектер теге узак формалаша торган шушындый орлык ул. Яисә буыннар алышу кирәк. Бер буын үсеп җитү кирәк. Әлбәттә. Ул аны каядыр менә бу күргән тамашаны бүген әгәр дә ул аны күңеле аркылы аңлап бетермәсә дә, аерым бер вакыттан соң, ниндидер бер бирелгән шартларда шушы спектакльнең каһарманы кебек үзеннән үзе ул тормышын җайлый ала, көйли ала. Иң мөһиме орлыгын салып калдырга баланың күңеленә. Әлбәттә. Менә Төркия мисалында әйттегез, сез теге начар укыган балаларны театрдан мәхрүм итәләр һәм ул үзенең белемнәрен арттырырга тиеш, кызыксынырга тиеш, ул спектакльләрнең ничкәлеген белергә тиеш. Ә сезнең тамашачы бу очракта инде театрга килүче яшүсмерләр, балалар, алар ни дәрәҗәдә спектакльне карарга әзер булып киләләр? Чөнки аларның бүгенге көндә кулларыннан гаджет телефоннар төшмәгән балалар, алар аны спектакль вакытында куеп торалармы? Әлбәттә, хыялым бар иде. Менә театрда, һәр театрда гардероб бар. Ул теге урам үскиемен гардеробка калдырасың да кирип китәсең. Әйдәгез, мин әйтәм, шулай уйлыйк әле, менә шундый тартмаларга, ябыла торган тартмаларга килгән тамашачыларның мобиль телефоннарын алып, ябып куйык әле дип. Ләкин бар ГОСТ кесә телефоны ул шәхеснең яисә кешенең кирәкле предметы, аннан аерырга ярамый. Шундый теге тыелу булгачтан бу әйбер мин барып чыкмады. Алар чыннан да телефоннар белән тамаша залында утыру, ул спектакль карарга бик зур зыян китерә. Кирәк кайсыр вакытта ул шыңлап җибәрә, кайсы бер вакытта бала телефон белән мауга башлый. Алып кирсеннәр. Бу телефон балаларның кесәсендә булсын ди, кулларында булсын ди. Ләкин менә безнең режиссерлар һәм артистлар өчен бик кирәкле бер шундый бер сәхнәнең үз законы бар. Әгәр дә без спектакльнең башында тамашачыларны 5 минут эчендә үзебезнең күңелебез энергия белән җәлеп итә алабыз икән, ул калган минутларны да, калган сәгатьләрне дә бала бу әйбергә ышанып
спектакльнең ахырына кадәр авызын ачып, күңеле белән ачып, андагы вакыйгаларга кереп, анда ниндидер анда дусларына ниндидер комментарийлар биреп, спектакльнең ахырына кадәр үзенең телефонын оныта. Бу телефоннар, алар ничектер үзенә күрә бер лакмус кагазы кебек. Әгәр дә утыралар икән балалар, димәк, спектакльне артистлар тиешенчә башкарып чыга алмаган, яисә репертуар балаларның күңеленә барып җитми, шулай бит инде. Сезнең бер фикерегез бар, хәзер идея кыйммәт дигән. Хәзер идея кыйммәт дигәндә сез нәрсәне күз алдында тоттыгыз? Ягъни чын мәгънәсендә идеялар бар, әмма алар кыйммәт йөри. Әллә инде идея бүген дефицитта бар, шуның өчен ул кыйммәт мәгънәсендәме? Идея чыннан да ул зур кыйммәтле продукт. Идея дигән сүз артында минем менә русча әйтәбез история. Ниндер тормыш күз алдында тора. Менә шул тормышның үзенчәлеген тойган язучы, драматург табылса, димәк, режиссер һәм язучы арасында вот менә шушындый теге идеяны берләштерә торган теге долкын барлыкка килә. Хәзер менә драма языр өчен, яисә пьеса языр өчен инде 26 конфликт бар, әйме? Конфликт. Шушы 26 конфликт хисабында драматурглар күп әйберне язып бетерделәр. Әгәр дә менә шул 27нче конфликтны, тормыштагы конфликтны тапкан драматург булса, безнең театр өчен, һәм башка театрлар өчен ул зур табыш булыр иде. Гафу, 26 конфликт дигез, ул драматургиядә конфликт. Алар билгеле конфликтлар. Конфликт тема. Менә шу алар 26. Ягъни аны драматурглар, режиссерлар белә. Белә, темаларны ачып бетерделәр инде. Яшьләре дә улы буын драматургларда. Ләкин менә шушы 27нче тема конфликтны табучы язучы яшь кешеме ул? Улы кешеме? Хәзерге көнгә кадәр ул юк. Сезнең репертуарда, Ренат әфәнде, классик әсәрләрдә бар бит инде, безнең классик драматургларның пьесалары да куела. Шул ук Мирхәйдәр Фәйзи, шул ук Туфан Ави Миннуллин, шул ук Камил Кәримовларның пьесаларын искә алсак, бүгенге яшьләр, мәсәлән, шул ук Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Банусында Хәлил белән Галия Бануның мәхәббәтен алар ничек кабул итә? Алар аны аңлыймы? Алар аңа әзерме? Классикага безнең яшьләр. Шул ук сез әйткән Галия Бану ул бүгенге көндә дә яшьләрнең күңелен тирбәтергә тиеш. Моның өчен төрле алымнар кулланырга кирәк. Режиссерның куелышында, артистның уйнау манерасында һәм нәрсә әйтергә телисең әлеге спектакль аркылы. Әлбәттә, тамашачы менә бу драматургия үрнәген, ул матур драматургия үрнәге дип саныйм мин аны. Яшьләр кабул итәргә тиеш. Режиссерның эше аркылы, артистның эше аркылы ышанырга тиеш. Менә шул ышану процессы булса, димәк, спектакль бар, димәк, бу театрга тамашачы йөри алачак. Әлбәттә, хәзерге заман яшьләре үзләренең мәхәббәте өчен Хәлил кебек көрәшкән каһарманнар юктыр ул. Алар барыбер сайлыйлар икенче юлны, икенче вариантны. Ягъни безнең бит инде яшьләрнең, шулай безнең чорда да ул сайлап алу мөмкинлеге, яисә юлларның төрле булуы хәзердә бар, электә бар, элек булган ул, ләкин бер генә юл булган. Хәзер сайлау мөмкинлеге бар яшьләр өчен. Һәм алар, әгәр дә ярар, әгәр дә инде Хәлил Исмәгыйльгә каршы торырлык үзенең көче дә, акчасы да юк икән, Хәлил ул Зөбәрҗәтне, яисә әйтгәндә Гөлсемне сайларга мөмкин, кире борылып китеп. Шулай Галия Бану да әгәр дә күрә икән, әйтик Тире, анда Вәсимә, анда Анжела, анда әйтик Галия күрә икән, мондый каршылыкны икенче юлны сайларга мөмкинлеге бар.
ләкин алай күңел теләми. Менә мәхәббәтең өчен көрәшергә тиеш. Бу сәхнә моделендә, бу драматургия үрнәгендә без яшь тамашачыларны тәрбияләргә омтылабыз. Һәм менә бу традицияны саклыйсыбыз килә. Сез бит инде проза әсәрләрен әйттегез, сәхнәләштерергә туры килә дип. Шул ук менә минем хәтеремдә Пишән базары, Саксык бәйте, Алмашуар, Галимҗан Ибраһимовның хикәясе, аларны сез сәхнәләштердегез, әйбәт. Монсы аңлашыла. Әмма бер әмма бар. Шул ук Саксык бәйтендә, аны мәктәптә без дә укыдык инде, иштәдем бер никадәр беләбез. Аның бу бәйтнең мәгънәсе дип әйтик, балаларның сак белән сук булып аерым яшәүләрендә алар үзләре гаепле, чөнки әти-әнинең сүзен тыңламаганнар. Шуңа күрә алар менә шушындый язмышка дучар ителгән. Шул ук Алмашуарда да ул малай кем әле? Закирме? Закир уңай персонаж итеп сүрәтләнә торган иде. Сез сәхнәгә куйган пьесаларда дип әйтик, сәхнәләштергән вариантта Саксыкта балаларын каргаган дип әйтик, әти-әни гаепле. Монда Закир үзенең амбицияларын үстен куеп, атын чаптырып, аны үлерлек дәрәҗәгә җиткергән Закир тискәре юнәлеш ала. Ни өчен шулай? Режиссура ул шундый бер бу булган әйтик автордагы вакыйгаларга барбер режиссер үзенең фикерен, үз мөнәсәбәтен, үз мөнәсәбәтен спектакль аркылы җиткерә белергә тиеш. Бу чиракта әлбәттә менә Саксык спектаклендә ана, мин нинди фикер алдым? Ана үз баласын каргарга тиеш түгел. Бу зур җинаять дип саныйм мин, әйме? Бу сезнең шәхси фикерегез. Бу минем шәхси режиссерның бу шәхси почеркы. Бу менә бу фикерне мин сүрдем. Ни өчен? Чөнки һәр кешегә син ниндидер начар, негатив фикер яисә сүз әйтсәң, ул пространствода формалаша һәм көтелмәгән ниндидер ниләр бирә, этәргечләр бирә. Бу чиракта ана үзенең хисләрен җыя алмыйча, үзенең ички халәтен әйтик җиңә алмыйча каргырга мәҗбүр була, каргарга баласын мәҗбүр була һәм зур җинаять эшли. Шуңа күрә мин балаларны түгел, бу чиракта балаларын каргаган анасына күбрәк акцентны биреп, менә болай эшләмәгез дип, балалар түгел. Балалар ата-аналарының кызгысы бит инде ул. Менә бу чиракта мин менә шушындый яссылык күрсәттем. Алмашуар спектаклендә Закир үзенең минлеге аркасында эгоизм бит инде җегеттә. Шушы атны ул чыннан да тәрбияли, үстерә, аннан чабышкы ясый. Ләкин беренче булам дип, күреп тора бит, чабыш вакытында атның хәле бик начар, ләкин аңа беренче булырга кирәк җегеткә, малайга. Һәм соңгы менә ул күрә шикне, ул тоя, менә тагын где-то 15 метрдан аны көтә. Әйтик, җиңү яисә җиңелү көтә. Малай нәрсәне сайлый? Шушы атны әйтик анда җәберләү хисабына ул үзенең теләгән максатына ирешә һәм үзенең дустын яисә тәрбияләгән атны, тирлекне үтерергә мәҗбүр була. Һәм мин бу чиракта Закирны гаеплим, режиссер буларак гаеплим, чөнки һәр вакытта шик дигән әйбер бар, тоемлау дигән әйбер бар. Граница инде. Менә шушы шикне адәм уза икән, димәк ул җинаятьче. Димәк ул кешегә, туганнарына кайгы китерә. Һәм менә бу чиракта мин акцентларны бераз гына үзгәрттем, ләкин авторның фикерен мин бозмадым. Ренат әфәнде, менә сезнең менә бу формада куюлыгыз, сезнең акцентларыгызны дип әйтик. Тамашачылар димим әле, әдәбият галимнәре,
театр белгечләре, театр тәнкыйтьчеләре, алардан нинди дә булса бәя алыну булдымы, каршылык булдымы алардан? Төрле бәяләр Ринат, булды. Сез дөрес эшләмәдегез, сез безнең элеккеге традицияларны җимердегез дигән сүзләр анда. Төрле бәяләр булды. Авторга хилафлык килми икән, аның фикеренә, аның мәгънәви фикеренә туры теге каршы килми икән. Менә мондый, әйтик, күзаллаулар, режиссерның күзаллауларын тәнкыйтьчеләр, тамашачылар аңлыйлар һәм авторны икенче яктан ачалар. Аннан соң тагын бер әйбер бар. Режиссер сайланган авторны һәм аның әсәрен менә ничек бар, шулай куярга гына тиеш дигән кануннар юк. Ул анда барбер үзенең режиссер, әйтик анда труппа или ягъни коллектив үзенең фикерен беренче урынга куя. Мин сезнең бер фикерегезне тасвирлап үтәсем килә. Һәрбер җан иясе үз хаталары ашагына шәхес булып җитешә ала дигән сезнең фикерегез бар. Бу яхшы бит менә шул ук вакытта театр бит инде тәрбия чарасы. Без аны тәрбияләргә тиеш, ягъни залга килгән тамашачы яшь буын уланнан гыйбрәт алып, булай эшләргә ярый, булай эшләргә ярамый дигән бер фикергә килеп китәргә тиеш. Сезнеңчә монда барбер ул хаталанмыйча шәхес булып формалашмый. Ягъни спектакльне караса да, карамаса да, аның хаталануы алдан ук язылып куелган кебек килеп чыга. Хаталанырга тиеш буламы ул? Миңа калса, хаталанмасын иде ул тамашачы, яшүсмерме анда баламы, хаталанмасын иде. Шуңа күрә дә без аларны үзебезнең спектакльләргә чакырабыз һәм спектакльләрне тәкъдим итәбез. Менә шул әйтик үрнәк аркылы, әйтик шул каһарманның ниндидер хатасы аркылы ниндидер менә шундый үзенчәлекле вакыйга килеп чыга һәм бу вакыйгадан соң бу каһарманның тормышка карата фикере, гамәле үзгәрүен яшь тамашачы күрә икән. Ул алга таба беркайчан да хаталанмас. Чөнки менә шул сәхнә моделендә күрү җитә. Әйтеп торам бит, ләкин безнең спектакльгә һәр бала эләкми шул. Һәм телисеңме, теләмисеңме, үзенең тормышында ул төрле хаталар кичерә һәм моңа ул җавап бирергә туры киләчәк аңа. Спектакль караган яшь кеше аның кайсыдыр проценты тормышның кайсыдыр процентында ул отышлырак булачак. Чөнки ул бу әйтик вакыйганы спектакльдә күрде һәм үзенең язмышында, тормышында бу әйберне кабатланмас дигән фикердә калам мин һәм бу зур тәрбия, сез әйткән. Менә бу тәрбия шушы спектакль аркылы кирип кала. Эш барышында республиканың шактый гына театрлары белән хезмәттәшлек итәргә туры килде. Аеруча Минзәлә сәхнәсендә куйган сезнең спектакльләрегез ул тамашачылар тарафыннан да, театр белгечләре, театр тәнкыйтьчеләре тарафыннан да бик яхшы җылы кабул ителде. Шул ук Чаллы театрына сез аның кыйбласын билгеләдегез үз вакытында. Менә бер фикерегез искә төште. Республикада берничә театрдан кала, театрларда йокы халәте патшалык итә дип әйткәнсез сез. Булай дип әйтергә нинди җирлек бар? Җирлекләр бар, без йоклыйбыз, замана үзгәрде. Театр үзгәрүгә бик үк теләп бармый. Чөнки ул теләп бармый, бар драматургия, бар труппа, бар аерым кануннар һәм менә бу үзгәрешләр заман үзгәрә бит. Театр ул үзгәрешләргә куып җитә алмыймы? Шушы үзгәрешләр үзгәрешләр белән бер аякта булмаганга күрә без йоклыйбыз дип әйтәм мин. Без йоклыйбыз. Безгә этик театральләргә, режиссерларга, артистларга каядыр безгә бер ел алданрак күреп яшәргә кирәк. Менә бу очракта тамашачы безгә якынаячак. Менә без узган гасырның 90-нчы елларыннан башлап үзебезнең Татарстанны, Казанны, татар милләтен дөнья масштабында, дөнья аренасында таныту
юнәлешендә эшли башладык бит инде, шактый гына уңышларыбыз да бар кебек. Инде икътисад аркылы, спорт аркылы, мәдәният аркылы инде Казанны берникадәр шактый таныйлар, чит илләрдә дә аның исемен беләләр, кайда икәнен беләләр. Ә менә татар милләте дигәндә әле бу юнәлештә вазгыять катлаулырак, чөнки татар милләтен дөнья аренасында, Европа дәрәҗәсендә танытуга. Менә сезнең әйткән бер фикерегез бар, театр сәнгате белән татарны Европа дәрәҗәсендә танытып булмый дигәнсез сез. Нинди сәнгать белән без үзебезнең милләтне таныта алабыз? Миңа калса, без үзебезнең көйләребез белән, көй, музыка белән. Менә театр ул бит инде ул шундый симбиоз. Театр сәнгате ул берничә сәнгатьне үз эченә берләштерә. Ул музыка сәнгатен анда әйтик, рәсем, бию сәнгатен, шулай ук драматургия, проза. Шуңа күрә ул теге бер уртак продукт ясый һәм бу менә шушындый әйтик катламда теге миллилекне тартып чыгарга бик авыр. Чөнки чиста әйтгәндә продукт булмаганга күрә мин музыкага басым ясыйм, чөнки музыкада милләтнең күңелен, милләтнең гореф-гадәтен ачарга була. Чөнки ул безнең күңелебезгә үтеп керә, кулак аша, күңел аша. Ә театр күбрәк хәзерге вакытта кызганча каршы ул визуаль театрга әйләнде. Ягъни тиз генә үзгәрә торган картиналар, клиповый сознание дип әйтик. Шулай эстрада манда башка жанрлар, менә шул тиз үзгәреп, ул безнең төп милли үзебезне яшерә, юкка чыгарып бара. Шуннан әйтмәкче мин. Ренат әфәнде, берникадәр сезнең бала чакка, яшүсмер чакка әйләнеп кайтыйк әле. Сез бит Татарстанның иң зур авылы Шәли егете. Мәктәптә укыган чорында, хәтта үзешчән сәнгатьтә дә бик актив катнашмаган егет ни өчен артист булып китте микән? Артист булу теләге каян, ничек уянды анда? Безнең гаиләдә 5 бала әти-әни белән санаганда 7. Безнең менә 5-без дә күбрәк транспортка, ягъни техникага бәйләнгән кешеләр. Мин үземдә умман сәнгатькә якын булырмын дип мин күзалламадым да, бер кайчан да уйламадым да бу турыда. Мин дә әтием кебек миллиардер булыр дип мин хыялланып йөрдем. Мин техниканы яратам, кул эшен яратам, шулай ук балта эшен яратам. Шәли егете бит инде, балта эше, ул Шәли егете өчен ул Балтасталар авылы гадәти булырга тиеш. Менә бер заман булды, мин 5-нче сыйныфта укыганда, безнең бит Казан, Шәле авылы Казаннан ерак тормый. Безгә төрле театр коллективлары килә иде. Һәм бер көнне мине апам бер спектакльгә алып барды. Мин хәтерләмим, ул нинди коллектив булгандыр. Мин шунда беренче тапкыр, ул вакытта бит инде кино һәм телевидениедә мин бик үк теге прогрессив тамашачыга үтеп керә торган теге инертный барадыр. Ә бу чиракта мин менә 10 метр якынлыкта күрәм ниндидер магик бер тормыш, һәм анда ниндидер апалар, абыйлар, ниндидер конфликтлар аша чыгып, ниндидер бер вакыйганы мин күрәм дә һәм шаккаттым шул вакытта. Тагын бар икән инде безнең әйтик теге техникадан, безнең авылдан башка тормышта, башка язмышта, башка дөнья бар икән. Мин аны магия дип атыйм. Менә шул магияны тойдым мин һәм шушы магияның мәгънәсен белдергә мин эзләнүләр алып бардым. Һәм шуннан да ул мине шул кадәр үзенә җәлеп итте, тартты. Ләкин бу минем ички янулар гына, ички кичерешләр генә булды, чөнки иртән турып яңадан тракторга утырасы, аннан соң шул пешәннәргә су сиптерәсе, ул тормыш икенче иде. Менә шул 5-нче сыйныфтан 10-нчы сыйныфка кадәр менә шушы бу әйтик тормышны өйрәнү
һәм сәхнәдә шулай торып уйнап карау теләге ул минем күңелемдә генә яшәде. Мин бу турыда беркемгә дә әйтмәдем. Һәм бик кызык бер 10-нчы сыйныфны тәмамлаганнан соң мин июль айында мәктәпкә Казанга китәм, әти-әниемгә әйтәм. Мин автомобильный техникумга укырга керәм дип. Алар мине төйнәп, үзләренең фатихаларын биреп җибәрделәр. Ләкин мин Google урамын эзләп киттем. Казан театры училищесы урнашкан. Ул чорда Шамил Бариев һәм Фирдәүс Ахтямова курс ялар иде, иҗат программасы юк иде. Шуннан Шамил Бариев мине сөйләтә башлады. Кайдан син, нәрсә эшлисең? Мин шулай сөйләп киттем, шушы үзебезнең тормыш турында, ничек иттереп менә печән үстерү системасы, ничек иттереп мелиорация барлыкка килгән. Шамил абый күреп алды, синнән ди, синең күзаллавың ди, тормышны күзаллавың икенче ди. Шундый фикер булды. Мин 3 турны да уздым. Мин үзем шаккаттым бу әйбергә. Һәм кайтып әйтергә йөрәк бармый, куркам, чөнки әти-әни көтә, менә син техникумга кергә тиеш, автомобильне. Мин сентябрьгә кадәр бу вакыйганы әти-әнигә әйтергә курыктым. Бу хәбәрне әйттем, әти бик котырды. Син нәрсә эшлисең? Артист ул профессия түгел, ул тамак жарып, акырып, бакырып бернинди акча эшли алмаячаксың. Син начар юлга бастың дип, ул миңа үз вакытында бик нык кычкырды. Әнием аркадан сыйпады да, нәрсә күрдең, нәрсә язган икән, шулай булсын дип, ул мине шулай узатып җибәрде. Менә шуннан, менә шушы бер әйтик, очрашу, ягъни мәдәният йортында шул бер спектакль минем тормышны үзгәртте дә куйды. Мин хәзер монда сезнең белән сөйләшеп утырмас идем, мин техника белән минем тормыш башкача булыр иде. Менә шундый. Ринат әфәнде, менә сезнең биографиядагы тагын бер тамашачылар өчен кызыклы фактны әйтмим мөмкин түгел. Сез Россия мөфтиләр шурасы рәисе Рауль Ганетдинның туганнан туганы. Шулай бит. Сезнең әниегез белән аның әтисе бер туганнар. Эш әле монда гына да түгел. Рауль әфәнде бит ул үзе дә заманында Казан театр училищесын битергән кеше. Димәк, монда менә ничектер барбер уртаклык һәм ниндидер канда шушы театрга тартылу булган шикелле сезнең. Бу турыда сез сөйләшмәдегезме Рауль әфәнде белән? Рауль абый, Рауль хәзрәт бу чиракта әйтик, мине барбер хуплады ул. Хәзердә хуплап фатиха биреп тора. Алай гына да түгел, ул минем куйган спектакльләрне консультанты да булып барды. Әйтик, Чаллыда эшләгән вакытта Кыйса Юсуф спектакльнең ул киңәшчесе булды. Мин аны шундый үз вакытында камераларга төшереп, абыйга алып барып Мәскәүгә күрсәттем. Ул үзенең фикерләрен әйтте, текст буенча, уйнау манерасы буенча, һәм әлбәттә инде дини төшенчәләр буенча ул бик күп шундый кирәкле мәгълүмат бирде шул чорда. Шулай ук Казанга килгәч, Юсуф ва Зөләйха спектаклен монда куйган идем. Аның да киңәшчесе булды. Гомумән теге дини спектакль өчен генә түгел, ул минем иҗадыма һәр вакытта бик ихтирам белән карады. Ул беләсеңме, мин уйлап куям, кай вакытта Рауль абый үз вакытында артист профессиясе белән ул китмәде, һәм менә бу артист, режиссер профессиясе белән минем китүемә ул шатланып, һәр вакытта ул фатиха биреп дуга кылып тора. Үз вакытында Марсель Салимҗанов, атаклы режиссерыбыз, сезгә шундый фикер әйткән булган, Ринат, кичкенә булса да үз кимәң булсын дип. Кимә дигәндә инде ул атаклы режиссер бәлки үзеңнең коллективың, үзеңнең театрың булсын дип әйткәндер. Шул мәгънәдә булгандыр бу сүзләре. Әмма кимәдә бит буш кул белән генә барып булмый әле. Кимәнең я ишкәге, я җилкәне булырга тиеш. Менә
Сезнең инде ишкәк һәм җилкәнегез дә бармы? Ишкәк һәм җилкән дигәндә без нәрсәне күз алдында тотабыз? Җилкән әлеге дә баягы ул яхшы драматургия. Ишкәкчеләр, ягъни бу кичкенә генә карапны алга, хыял дөньясына, сәнгать дөньясына илтүчеләр, ул әлбәттә инде артистлар, артистларның хезмәте. Һәм мин шушы карапта, әйтик, көймәдә, әйтик инде ничек дип, Капитан. капитаны, менә шушы өч сез әйткән җилкән, ишкәкчеләр һәм капитан офыктагы утрауны күреп бергә бердаим эшли икән, димәк, без дөрес яшибез, димәк, без дөрес йөзәбез. Ренат әфәнде, сез менә режиссер буларак, актерның сәхнәдә 100% образга кереп китеп, аның психологик шартлавын ничектер кабул итмисез кебек. Шундыйрак фикерегез дә бар сезнең. Бу начар сыйфатмы? Ни өчен ул 100% образда уйнамаска тиеш? Ул тамашачы өчен зыянлымы, аңламыймы ул аны? Нәрсәдә моның сәбәбе? Сезнең менә шундый каршы булуыгыз? Бүтән халәтең белән бу вакыйгага кирип китерлек андый көч юк бер артистта да. Ул универсаль артист булырга тиеш аның өчен. Шуңа күрә артист үзенең диапазонында барбер калдырырга тиеш. Каядыр 50% ул бу вакыйгадагы булган әйтик, бу вакыйганы ул 50% үзенең күңеле белән чыннан да үткәрә, калган процентын ул аны әйтик күрсәтә генә алырга тиеш. Күрсәтә белергә тиеш. Менә 50-гә 50 якын булса, бу бик кызык артист булачак. Бер кайчанда теге баш аяк белән роль иченә кирип, ул артист бу образга хилафлык китергә генә мөмкин. Шулай ук, әйтик, рольне күрсәтсә генә, тышкы яктан гына күрсәтсә артист, димәк, бу образның инде ул юк дип санарга була. Менә шушы 50-гә 50-не артист үз күңелендә идарә итә икән, күңеле белән идарә итә белә икән, димәк, ул яхшы артист. Сез универсаль артист идегез. Бер әңгәмәгездә универсаль сүзен мин шәйләп алдым. Универсаль солдат кебек универсаль артистларны булдыру хыялым бар дип. Универсаль артист дигәндә без нәрсәне күз алдына тотабыз? Ул бии дә, җырлый да, музыка коралында да уйный, пластикасы да бар, барсы да. Андый артистлар, минемчә, бармак белән генә санарлык буларга мөмкин. Бүтән артисттан да универсал ясап буламы? Булмый шул. Булмый шул. Һәр артистта бик кызыклырлык бар. Икенче артистта ул ниндер үзенең бер сыйфаты белән ул кызыклы һәм ул кыйммәтле. Шуның өчен бит инде ул труппа дигән әйбер бар. Менә шушы сыйфатларны, шушы әйтик, төрле фикердәге артистларны җыеп драматургия аркылы спектакль корырга була. Ягъни труппаның төрле булуы ул бик кирәк. Төрле булуы бик кирәк. Универсал артист булдыру максаты барбер, ул бөтенесеннән дә яхшырак артист дигән мәгънәдә була. Бу минем хыялым, бу минем җүләр хыялым универсал артист булдыру турында. Андый фильмнарда бар, универсал солдат булдыру. Шулай минем улым да хыяллана, ниндер универсал солдат булып, ул теге төрле әшәкеләрне җиңәргә тели, ләкин ул әлеге дә баягы аның хыялы. Минем дә ул хыялы гына булып кала. Чөнки әйтик, кеше артист бер кайчанда ул камил була алмый үзенең профессиясендә. Аның бар теге скиллары, бар ниндер минуслары. Бу чиракта мин Ходай Тәгалә түгел, мин андый универсал кеше артист теге төзи алмыйм. Ул бар тик хыял гына. Ләкин бу минем хыялым. Әмма хыялга якын айткан сезнең менә кадрларыгыз бармы? Хыялга якын китергән кадрларыгыз. Алар бар. Безнең труппада минем белән инде менә 15 елдан
бергә эшләп килгән талантлы артистларыбыз бар. Ул Илфат һәм Инҗи Камалиевлар, Гөлнара Битова, Халидә Сөнгатуллина, Нури Әхмәт Сафин, Фәнис һәм Алия Калимуллиналар, Илнар һәм Лилия Низамиевлар, менә үз вакытында Фәнәвил Галиев, мәрхүм. Менә бу артистлар, алар универсал. Дип саныйм, әлеге дә теге сөйләштек бит, тапшыруның башында ук, чигән тормышы белән яшәгән артистлар, алар универсал артистлар инде. Сезнең тагын бер хыялыгыз, ялгышмасам, бар әле ул бүгенге көнгә тормышка ашмаган, ягъни артист белән тамашачыны бер яссылыкта күрү, бер яссылыкка күчерү, бу инде тамашачылар залын төрле спектакльләргә туры китереп трансформацияләү. Ул барып чыгарлык эшме? Менә бу хыялны мин тормышка ашырасым килә. Менә бу хыялны тормышка ашырып була. Бу очракта тамашачы нинди яңалык күрәчәк? Ягъни ул артистны менә шулай тотып карый алачакмы? Аның янәшәсендә ул уйнап йөриме? Ягъни аларның арасын якынайту ул нинди мәгънәдә? Менә без күптән түгел генә камерный форматта бер спектакль эшләдек. Ләйлә вә Мәҗнүн исемле спектакль. Анда сәхнәдә тамашачыларда, артистларда бер үк яссылыкта утыралар һәм бу вакыйганы бергә күзәтәләр. Алар бер күңел тирбәлешендә яшиләр. Һәм бу бик кыйммәтле, әйтик, иҗат акциясе. Чөнки менә шушындый якынлыкта күп әйберне тамашачы күрә ала, һәм бу якынлыкта артист тамашачыга үзенең барлык ичке халәтен дөрес һәм ихлас дәрәҗәдә тапшыра ала. Чөнки ул бик якын. Чөнки ул җаваплылыкны сизә, ул дулкынларны сизә, һәм менә монда теге ялган, фальш дигән әйберләр була алмый. Минем менә шушы спектакльдән соң теге элеккеге тормышка ашмаган хыялым турында яңадан мин сөйлисем килә. Ул да булса, бердәм пространствода тамашачылар да, артистлар да тамаша кылу турында. Менә бу кинотеатр Победа кинотеатрын ремонтлаган вакытта бу идеяны мин тормышка ашырырга йөрдем. Ел ярым, 2 ел йөрдем. Менә булыр тамаша залы, хәзер шуңа җитәбез, эшләп бетерәбез дигәндә, кинәт кенә яңадан классик рәвештә сәхнә аерым, тамаша залы аерым, шундый ук әйберне эшләп куйдылар. Һәм минем күңел канатым шул кадәр төште, күңелем төште. Ләкин тормыш үзгәрде. Миңа шушындый мөмкинлекне тормышка ашыру турында миңа гарант бирделәр. Ягъни менә бу теге яссылыкны, тамаша залын берничектән үзгәртеп булмый. Тамаша залын физик халәте калайнымы? Физик формасы. Физик халәте кала. Ләкин менә бу тамаша залындагы креслоларны алып теге менә шушындый кәнәфиләр анда әйтик, теге җайлы кәнәфи түгел, трансформирующий креслолар куеп, һәр спектакльгә мөхитне үзгәртергә мөмкин була торган пространствоны эшләргә хыялланып йөрим, һәм ул барып чыгарга мөмкин. Ул бик кирәкле әйбер. Монда нәрсә торга була? Әйткәнемчә, ул тамашачы белән артистның якынлыгы, күңелнең якынлыгы, йөрәкнең якынлыгы. Икенчедән, менә мондый форматта эшләү декорацияның минималь булуы белән дә бәйле. Чөнки бу очракта декорациялар теге панорамный декорациядан да конструктив декорацияларны кору кирәк түгел, ә монда кеше, артистның уйнавы төп факторга әйләнә. Алгы планга чыга. Һәм бу очракта тамашачы өчен анда теге шалтыравыклар, әйтик, конструктив декорациялар кызыклы түгел, ә кешенең фикерләве, кешенең күзаллавы, ул нинди тембрда сөйләшә, ул тормышка ничек каравы бик якын күренә. Һәм менә бу форматта театрның мин киләчәген күрәм. Бу кирәкле әйбер. Кызганычка каршы, без пока классик рәвештә барабыз. Һәм үзгәрергә бераз гына куркабыз, шүрлибез. Ләкин безнең театр, мин уйлыйм, беренчеләрдән булыр дип, һәм менә бу пространствоны үзгәртүдә тамашачыны артистлар белән
әйтик, менә шушы бер рәткә куеп яшәү процессын мин бик тиздән булыр дип көтәм. Рәхмәт, Ринат әфәнде. Бу якты хыяллар якын арада тормышка ашып, безнең тамашачыларның күңелләрен сөендерер дип ышанып калыйк. Сезгә иҗади уңышлар, коллективыгызга иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт, исән сау булыгыз. Зур рәхмәт. Рәхмәт, Ясин.